Хәерле кич, сез Мөслим телевидениесе тапшыруларын карыйсыз. Яңалыклар чыгарылышы белән студиядә мин Римма Авзалова, җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Районда язгы кыр эшләре башланды. Агрегатлар көздән эшкәртелгән җирләрдә һәм күпьеллык үлән басуларында дым каплауда эшли. Чәчкечләр ярдәмендә ашлама кертүче хуҗалыклар да бар. Кайбер хуҗалыклар чәчүне дә башлады. Белгечләр быел язгы кыр эшләренең иртәрәк башлануын хәбәр итте. Район авыл хуҗалыгы формированиеләре оешкан төстә эшкә керештеләр. Инде бүгенге көндә безнең тулысынча бөтен уҗым культуралары да, күпьеллык культуралар да тукландырылган. Бүгенге көндә көздән эшкәртелгән җирләрдә дым каплату бара. Ул да инде 60 процентка якын җирдә эшләнгән, безнең 40 процент кына калды. Бүгенге көндә авыл хуҗалыгы формированиеләре көзге уҗым культураларын тукландыру, тырмалау эше белән мәшгуль. Эре агрофирмалар белән бергә кече фермерлар да үз мәйданнарында ашлау, тырмалау эшләрен алып баралар. Безнең ел саен орлык материаллары яңарып, элиталы, югары репродукцияле семеналар кайтарыла. Безнең быел да соңгы өч елга алсак, безнең ел саен 2000, 1000 тонна яңа орлыклар кайтарыла. Узган атнада агрофирмалар чәчү эшенә дә керештеләр. Чәчү кампаниясенә быел да Туган як агрофирмасы старт бирде. Агрофирма парга калдырылган 351 гектар мәйданга гәрчич чәчте. Шушы көннәрдә агрофирма хезмәткәрләре арпа чәчүгә дә чыктылар. Аларга инде Намус агрофирмасы, шулай ук Нуретдинов фермер хуҗалыгы һәм Ислам фермер хуҗалыгы кушылдылар. Безнең инде әле бүгенге көндә шул 500 гә якын гектарда чәчү эшләре эшләнде. Һава торышының әзрәк яңгырлы булуы гына тоткарлады, но бөтенесе дә басуда әзер. Илебезнең, җирлегебезнең азык-төлек иминлеге авыл хуҗалыгы эшчәннәре кулында. Бүген алар һәрберсе булачак иген уңышына ныклы нигез салу, өстәлләребезне сыйлы булу өчен тырыш хезмәтен куя. Уңышлы эшләр телик аларга. Фәрдә Гайнтдинова, Айрат Фазылов, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Август Мөслим җәмгыяте өчен быел өченче хезмәт сезоны. Җәмгыять хезмәтчәннәре язгы чәчүгә әзерләнә. Ел саен зур инвестицияләр кертелүче агрофирмага быел тагын берничә техника кайтты. Август Мөслим җәмгыяте эшчәнлеге белән Фәридә Гайнетдинова танышып кайтты. Җәмгыятьнең Мөслимдә урнашкан базасында яңа кайткан чәчү агрегатларын җыю бара. Узган ел чәчүдә катнашкан агрегатлар һәм тракторлар әзерлек сызыгына куелган. Быел безнең тагын посевной комплекслар кайтты. Өч, өч посевной комплекс Барго. Алар барсы да менә хәзер рәтләп ясап, көйләп бетердек. Бүгенге көндә язгы чәчүгә без бүген чыгып китсәк инде, бүген полностью әзер. Җәмгыятьтә барлыгы ике дистәдән артык трактор исәпләнә. Чәчүдә катнашачак барлык трактор һәм чәчү агрегатлары да тулы әзерлек сызыгында. Быел гына да өч КАМАЗ машинасы кайткан. Чәчү барышында ике сервис хезмәте күрсәтү бригадасы да эшлиячәк. Механизаторлар ике сменада эшлиләр инде. Һәрбер агрегатка ике механизатор эшли. Берсе көндез, берсе төнлә. Бөтен агрегатлар да кулланылачак. 12 посевной комплекс барысы да эшләячәк инде. Базада урнашкан мастерской, гараж, склад, комбайннар ремонтлау депосы биналарында капиталь төзекләндерү эшләре үткән. Быел көздән алар барсы да газ белән җылытыла башлаячак. Август-Мөслим җәмгыяте үзләренең территорияләрен матурлауга да аерым игътибар бирә. Бу көннәрдә алар урам ягына балчык ташыйлар, агачлар утырталар, үлән чәчәләр. Фәридә Гайнтдинова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Авыл хуҗалыгы темасын дәвам итәбез. Шәхси ярдәмче хуҗалыкларга мини-фермалар төзү өчен субсидияләр бирелә. Максат, сөт юнәлешендәге мини-фермалар хисабына терлекчелек продукциясен җитештерү, авыл халкының мәшгульлеген һәм керемен арттыру. Коллегаларыбыз Түреш авылында шушы юнәлештә эш алып баручы Әхмәтшиннар гаиләсендә булып кайтты. Авыл җирендә яшәүчеләрнең тырышлыгына, булдыклылыгына сокланмыйча мөмкин түгел. Үҗәтлек тә бар аларда, ташып торган энергия дә. Көне-төне мал арасында йөреп, каян шулай көч-куәтле алар? 2016 елны хөкүмәттән 200 мең күләмендә акча алдык. Бу безгә бик зур ярдәм булды. Мал абзарын шуның белән яңартып, малларның башын Арттырдык инде, бу программа инде биш баштан сигез башка иде. Ну, безнең бүгенге көндә инде 45 баш мөгезле терлегебез бар. Умарта асрыйбыз. Әхмәтшиннарга ярдәмгә малайлары бар. Уллары Айдар малларны аеруча яратып тәрбияли. Киләчәктә үзенең дә шушы өлкәдә эшне дәвам итәсе, әтисе үрнәгендә авыл хуҗалыгы белә тыгыз элемтәдә буласы килүен әйтте. Ну, авыл тормышы миңа якын, шуңа Авылда калырга исәп бар. Әти-әнигә ярдәм итеп, үз тормышымны авыл белән бәйләп, шулай итеп яшәргә исәп бар. Эшләсәң, кулыңнан килсә, яшәргә була. Эшләмәгән кеше Бездә дә яши алмый инде, эшләргә кирәк. Шәһәрдә дә шул эш, монда да мин башта урманда да эшләп карадым, пипкәдә эшләп карадым. Монда үземә эшлим дип эшлисең инде. Бөтен булганы үзеңә. Гаиләдә яңа көн иртәнге сәгать биштә башлана. Барысын карап, тәрбияләп, мал астын җыештырып, ашатып, күпме вакыт узганын үзегез чамалыйсыздыр. Әле бит 90 баш умарталары да бар. Аларына да аерым тәрбия кирәк. Гомәр абый озак еллар Калинин урманчылыгында мастер булып эшләгән. Аның җиргә, терлекләргә булган сак карашы да нәкъ менә һөнәренә барып тоташа. Тормыш иптәше Фәрсия Исәнсеф Чишмә авылы кызы, кибет мөдире, сатучы булып эшләгән. Без килгәндә Әхмәтшиннарның гаилә фермасында бер сыерлары бозаулаган иде. Шушы көннәрдә тагын өчесе бозауларга тиеш. Маллары тагы да ишәя, димәк. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Яңа коронавируска бәйле вәзгыять һәр өлкәдә чагылыш тапты. Мәгариф учреждениеләре дүртенче чирекне компьютер һәм телефоннар белән башлап җибәрде. Дистанцион укуның икенче атнасы бара. Дистанцион укуларның кайчанга кадәр барачагы әлегә билгесез. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Укуларга онлайн платформада гына түгел, социаль челтәрләр, мессенджерлар, электрон почта аша да кушылу мөмкинлеге бар. Бу бик яхшы, әлбәттә. Бөтен кешенең дә өендә компьютер, ноутбук булмаска мөмкин. Ә кәрәзле телефон һәркемнең кулында бит хәзер. Математика буенча бераз булышырга тырышабыз инде. Ә бүтән Тел фәннәре буенча алай яхшы үзләштерә. Мин аның укуына бик канәгать. Ә менә бу дистанцион буенча инде ничектер менә балаларның фикерләү дәрәҗәләре түбәнгә таба дип әйтер идем мин. Ничектер фикерләп бетерә алмыйлар балалар. Һәм укытучының менә шушы компьютер аша бирелгән дәресләре Алар аңа җитешә алмыйлар. Әлбәттә, уку авырайды. Аны инде яшереп әйтеп булмый, чөнки инде беренчедән ул авырайды шушы өйрәнүгә. Әйе, сорауларга җавап бирү авыррак, ләкин инде балаларның һәрвакытта мөмкинлеге бар укытучыга ватсаптан язып яки шалтыратып, яки аңламаган соравын тагын фотога төшереп җибәреп, кире җавап алырга. Укучыларның күбесе дистанцион укудан инде алҗый башлаган. Иптәшләрен күрү теләге көчле булуын, аларны бик сагынуларын да әйтә күбесе. Укучылар дәресләрне төрле программалар белән эшли. Мөслимдә яшәүче Камил Исламов уку барышында компьютер да, кәрәзле телефон да куллана. Бывают такие случаи, когда, ну, не понимаешь, помочь нужно. Когда ты в школе, учить, ты учи, ты у учителя можешь спросить, а вот здесь нужно все понимать и быстро делать. Башта бик авыррак барса да, өйрәнеп китү беренчедән укытучыларга да авыррак булды. Аннан соң балаларга иң авыры инде начарын әти-әниләргә туры килгәндер, чөнки инде бала күп вакыт өйдә беренчедән, икенчедән әле шушындый форматта укыту безнең практикада булмагач, кыенрак булды. Бүгенге көндә район үзәгендә һәм авылларның барлык мәктәпләреннән 2164 укучы дистанцион төстә белем ала. Район мәгариф бүлеге төзегән график буенча онлайн дәресләр билгеләнгән тәртиптә үтә. Кайбер гаиләләрдә мәктәп яшендәге берничә бала бар. Аларның дәресләре киселешмәсен яисә бер вакытка туры килмәсен өчен дәресләр расписаниесе төзелгән. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Вакытлы матбугатка язылу башланды. Газета-журналларга өйдән чыкмыйча гына язылырга була. Моның өчен онлайн-подписка хезмәте эшли. Онлайн-подпискадан файдаланучылар һәм вакытлы матбугатка язылу тәртибе турында алдагы сюжетта. Нәрсә, кызлар, икенче атна китте инде карантин. Рәхәтме өйдә? Юк, миңа рәхәт түгел. Мәктәпкә барасы киләме? Әйе, мәктәпкә, мәктәптә әйбәтрәк. Ә мин Бер журналга язылдым әле генә. Беләсеңме нинди? Сабантуй. Изоляциядә утыру күпләрне кулларына китап алырга мәҗбүр итте. Вакытлы матбугат белән кызыксыну да артты. Ярый әле, газета-журналлар килә, ди әбүнәчеләребез. Сотрудники пенсионного фонда, именно клиентская служба в нашем районе, подписывается на местную газету «Аул Тлары. Сельские огни». Альтернативно, это очень удобно, потому что мы находимся в одном здании, подняться на второй этаж и получить газету свежую из первых рук, это очень удобно. На республиканские издания мы подписываемся онлайн. Тоже очень удобно, и хотелось бы, конечно, чтобы местные СМИ тоже были доступны онлайн. Эстрада йолдызлары, блогерлар да актив төстә газета-журналларга языла. Социаль челтәрләрдә хәтта флешмоб та башладылар. Йолдызлар өйдән чыкмыйча гына вакытлы матбугатка язылу тәртибен аңлата. Укырга теләгән гәҗит-журналларга языла аласыз. Моның өчен сезгә нишләргә кирәк? Керәсез Татмедиа нокта ру сайтына. Зөлфәт Зиннуров үзизоляциядә балалары белән Сабантуй журналын укый, Булат Бәйрәмов Ялкын га язылган. Вакытлы матбугатка подписканы якыннарыңа бүләк итәргә дә мөмкин. Картлар йортларын, мәктәпләрне газета-журналларга яздыручылар да бар. Мин киләсе ярты елга да язылдым, беләсезме, өйдән чыкмыйча онлайн, чөнки хәзер шундый опция бар, бу бик уңайлы, бигрәк тә соңгы вакытта, соңгы вәзгыятьтә дип әйтәбез инде без, өйдән чыкмыйча гына язылып була. Дуслар, балаларыгызны яздыртырыгыз әле Ялкын журналына, инде киңәш итәм, бик кызыклы, заманча, современный дип әйтәбез инде без. Вакытлы матбугатка язылу өчен Татмедиа нокта ру сайтындагы подписка бүлегенә керергә кирәк. Үзеңә кирәкле газета-журналларны сайлыйсың, адресатны күрсәтәсең һәм бетте. Газета-журналларны үзеңә яздырырга да, якыннарыңа бүләк итәргә дә була. Римма Авзалова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Соңгы елларда Мөслим урамнарын төзекләндерү буенча байтак эш эшләнде. Кооператив урамында ремонт-төзекләндерү эшләре ике ел дәвам итте. Урамда ике яклап тротуарлар ясалды, ихаталарга керү өлешләре дә эшләнде. Яшел зона ясалып, декоратив куаклар, агачлар утыртылды. Җирле бюджет хисабына яктырткычлар куелды. Булганны кадерләп, саклап тотарга иде дә бит. Кызганыч, уңайлыкларның, матурлыкның кадерен белмәүчеләр дә күп. Шул хакта Лилия Шәймиева репортажында. Кооператив урамында яшәүчеләр чисталык мәсьәләсенә аеруча игътибар бирсен иде. Капка төпләрендә өелеп яткан чүп-чар өемнәре урамны бер дә бизәми. Кеше хезмәтен кадерлик, чисталыкны саклый белик әле. Капка төбендәге чүпне иелеп алырга да иренеп тора кайберәүләр. Кооператив урамында яшәүче Азат Гыйльфанов чисталыкны бергәләп сакларга чакыра. Бу бөтенебез өчен дә кирәк әйбер. Шуңа матур булсын дибез. Шуның өчен тырышабыз. Бер кат эшкәрткән идем инде, менә тагы икенче катына бүген менә техника килеп себергән, наоборот, өеп кенә китте. Бүтәннәр дә шулай итсеннәр. Үзебез өчен бит. Үзебезгә матурлык кирәк. Планга кертелмәсә дә, ремонт барышында шәхси йортларның капка төбенә кадәр асфальт яисә брусчатка җәелде. Менә шул ясап биргән капка алларын чиста тотарга өйрәнсен иде халык. Хәзерге вакытта бик зур борчуыбыз килде. Самоизоляция, менә шул коронавирус дигән сүзләргә кереп киттек. Шуңа кешеләр урамда бик эшли алмый. Ну, ләкин безнең оешмабыз үз эшен дәвам итеп бара, тәртип белән генә. Үзебезнең райондашларыбыз гел чиста тоталар, карап торалар матур иттереп. Тырмап та куйган кешеләр бар, чәчәкләр утырткан кешеләр бар. С Русского Шугана приезжают, здесь всегда очень чисто, приятно посмотреть на Муслиму, расширяется. Улицы красивые, всегда дома такие красивые новые. Узган җәйдә төзекләндерелгән бакча урамында да эшләр дәвам итә. Капка төпләренә комлы балчык җәелә. Бу урамда яшәүчеләр дә капка-ихата алларын чиста тотсын иде. Җиренә җиткереп башкарылган эшләрне кадерләргә дә өйрәник. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов. Язга чыгу белән урамда яки бакчасында чүп-чар яндыручылар күбәя. Ярый ла учакны саклап торсалар. Коры үләнгә кызык өчен шырпы сызучылар да юк түгел. Нәтиҗәсе турында уйлаучы юк. Ут белән саксыз эш итү нәтиҗәләре турында алдагы сюжетта. Бу көннәрдә җирлегебездә үзгәрүчән һава торышы күзәтелә. Узган атна ялларда, бу атна башында да җилнең тизлеге секундына 15-20 метр тәшкил итте. Халык коры көннәрдә чүп яндырырга кереште. Бу бик куркыныч. Районда коры үлән янып китү очраклары теркәлеп тора. Аның соңгысы Мәлләтамак авылында булды. Ихатасында чүп яндырган бер райондашыбызның каралты-курасында әздән генә фаҗига булмый калды. Кисәтәсем килә, безнең хәзерге вакытта, күреп торасыз, һава торышы кояшлы, җылыта, коры үләннәр барлыкка килде, карлар эреде, шуңа күп кенә чүпләр һәм коры үләннәр ачыла. Унынчы апрельдән унҗиденче майга кадәр Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелде. Бу вакыт аралыгында үлән, чүп яндыру катгый тыела. Таләпләрне үтәмәгән өчен штраф күләме саллы, сак булыгыз. Сорар идем, үләннәргә, чүпләргә ут төртмәскә. Беренчедән, бу инде янгын куркынычлыгы белән янаса. Икенчедән, бу инде җирнең гумусын боза, яңадан үләннәргә үсәргә бик авыр булачак. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Райондашларыбыз арасында киң күңелле, мәрхәмәтле затларның күп булуы сөендерә. Үрәзмәт авылында гомер итүче Земфира һәм Рәшит Исламовлар үз балалары янына дүрт ятимне сыендырганнар. Балалар гаилә җылысын тоеп, әти-әни назын тоеп яшәүләре белән бик бәхетле бүген. Ятимнәр саны бергә булса да кимесен дип, алар тәрбиягә бала алырга карар кыла. Исламовлар беренче тапкыр 2009 нчы елда алты яшьлек Артурны алып кайта. Малай ул вакытта Иске Карамалы авылындагы Наз балалар приютында тәрбияләнә. Бала алып кайтырга дигәч, мин сөендем генә, чөнки миңа иптәшләр булды. Бергә укыдык, бергә уйнадык, эшләгәндә бергә булдык. Тагын Чаллыда бергә укыйбыз. Тагын ике айлап вакыт узгач, Артурның бертуганы булуы ачыклана. Исламовлар әлеге сабыйны да тәрбиягә өйләренә алып кайтырга карар кыла. Года бышли, быстро прошли уж как бы. И на данный момент мне сейчас 18 лет. И я хочу сказать спасибо своим приемным родителям, что они меня ну, вырастили, несмотря на, на это тяжелое время, которое осталось позади. Бертуган Вероника белән Кристинаны Бөгелмә шәһәрендәге приюттан 2014 елның 13 февралендә алып кайталар. 4 һәм 5 классларда укучы кызлар да гаиләгә тиз ияләшә. Мин инде бу гаиләгә эләккән өчен бик рәхмәтле. Алты бала булып үстек. Мин аларны икенче үземнең әниләр белән аермыйм. Алар шундый ук әйбәт, һәрвакытта булышалар. Балаларның бу гаиләгә аяк басуына 11 ел вакыт узып киткән. Тәрбиягә алган беренче балалары Артур укуны тәмамлагач, Иршат белән Яр Чаллы шәһәренә юл тоткан. Бүген алар югары уку йортында белем алалар. Икесе дә сөйкемле, икесе дә төз гәүдәле егетләрнең кайсысы тәрбиягә алынган икәнен аерып та булмый. Мин әнине яратам, ул безгә иң якын кеше. Ә менә үз әниеңне югалтканда сиңа ничә яшь иде? 12 яшь иде миңа. Мин бөтенләй бер, ну, истә инде, онытмыйм. Уллары да, кызлары да әти-әни дип өзелеп тора. Ясалма гына тату булып та, хөрмәт белдереп тә булмыйдыр ул. Унынчы-унберенче класста укучы кызлар рәсем ясыйлар, бәйләргә яраталар. Укуда да сынатмыйлар. Без балаларны алдык инде менә. Ике кызны алып кайттык Бөгелмәдән. Ике малайны Ютазы районыннан. Алганыбызга үкенмибез. Бергә матур-матур итеп яшибез, бергә эшлибез. Бергә күңел итеп ял итәбез. Вероника тормышын медицина белән бәйләргә тели. Кристинаның шеф-пешекче буласы килә. Әти-әниләре каты авырудан вафат булган кызларга Алланың рәхмәте белән мәрхәмәтле ата-аналар язган. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Тиздән Рамазан ае башлана. 24 апрельдә дин кардәшләребез уразага керә. Яңалыклар чыгарылышыннан соң районның имам-мөхтәсибе Расих хәзрәт Каюмов Рамазан аеның фазыйләтләре турында сөйләр. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Как выходить из дома? Если вы простужены, чихайте в салфетку. В крайнем случае, закрывайтесь рукавом. Нельзя чихать в воздух или в ладонь. Если вы пользуетесь маской, то ее стоит надевать перед выходом из дома. Маска может быть полезна в лифте, в транспорте, в магазинах или учреждениях. Меня зовут Илона Броневицкая. Многие знают меня как представителя известной в нашей стране творческой династии, но еще одним очень важным делом моей жизни стала работа с теми из братьев наших меньших, кто остался, увы, без своего хозяина. И я, и многие мои коллеги понимают, как важна та поправка в Конституции, которая говорит о формировании ответственного отношения к животным. Управление Федеральной налоговой службы по Республике Татарстан уведомляет, до 30 апреля 2020 года необходимо представить декларацию 3 НДФЛ гражданам при получении дохода от продажи или сдачи в наем квартиры, дома, машины, земельного участка и иного имущества. Подробности на сайте налог.ру и по телефону 8 800 222 22 22. В краю богатой истории мы написали свою. Мы увидели будущее, которое побудило нас к созиданию. Каждая цель, каждая мысль и действие наполнены стремлением сделать жизнь тысяч людей лучше. Ведь секрет счастья не просто в квадратных метрах. Счастье – это созидание ради будущих поколений. И каждый новый дом – это шаг к этой цели. Шаг гордости за светлое будущее, которое создается вместе с нами. Государственный жилищный фонд при президенте Республики Татарстан. 25 лет ярких моментов. Күктән йолдыз вәгъдә итте бу урамнар. Син бәхетле елмай диеп юаттылар. Биим әле җем-җем айга кулым сузып, тотармын да, ә аннары югалтырлар. Хыяллар буш, барда афәт, барда ялган. Таңда атмый башка, кояш янган. Кабат биим, җем-җем айга карап. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا Muhammad ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Инде барча мәхлукатларны барлыкка китергән, безне акыл нигъмәте белән нигъмәтләп, инде барлыкка китергән Аллаһы Тәгаләгә һәр вакыт мактауларыбыз, шөкраналарыбыз булса иде. Һәм дә инде безгә яшәү рәвешен өйрәткән, әдәп, әхлакны өйрәткән, Коръәнне өйрәткән олуг пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә һәр вакыт инде изге салаватларыбыз, догаларыбыз ирешеп торса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатух. Мөхтәрәм җәмәгать, дин кардәшләрем, инде милләттәшләрем, менә 24 апрельдән башлана безнең Рамазан ае, ягъни безнеңчә әйткәндә ураза ае. Шушы санаулы гына көннәр калды. Без инде моны зарыгып көтәбез. Коръән Кәримдә Бакара сүрәсе 183 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иман мөмин бәндәләр, әүвәл замандагы мөминнәргә фарыз кылынды, кылынган кебек тәкъвалыгыгыз артсын өчен Рамазан аенда ураза тоту сезгә дә фарыз кылынды, ягъни мәҗбүр ителде" дия. Менә шушы аятта Аллаһы Тәгалә безгә Рамазан аенда ураза тотуның мәҗбүрилеген кисәтте. Рамазан аеның башыннан алып, ягъни яңа туган айны күргәннән башлап, аның азагына хәтле, Шәүвәл аеның яңа туган аена хәтле без ураза тотарга тиеш булып торабыз. Мөхтәрәм җәмәгать, инде хөзере булганнар, ягъни шәригать хөкемнәре нигезендә ниндидер сәбәпләр аркасында ураза тоталмаганнарга инде ул мәҗбүриләп түгел, әмма дә ләкин без мөмкинлегебездән чыгып, инде уразаны тотарга тырышырга тиеш булып торабыз. Рамазан ае турында Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Бәкара сүрәсенең 185 нче аятендә болай дия, Рамазан ае бик шәриф ай, ул айда Аллаһыдан кешеләргә туры юлны күрсәтүче һәм һидаятне ачык белән кылучы Коръән иңдерелде. Сезләрдән Рамазан аена ирешкән һәрберегез ураза тотсын, дия. Менә инде Рамазан аенда ураза тоту ислам баганаларының берсе булып тора. Шуңа күрә дә Рамазан аеның хуҗасы Рамазан аеның башка айлардан өстенлегенең инде бер берничә сәбәбе дә бар, сәбәбе дә бар. Аның инде беренче сәбәбе шушы Рамазан аеның аенда беренче сүрәләр җир йөзенә Коръән иңә башлады. Бу айда инде шундый күркәм кичә бар, Кадер кичәсе. Инде ул кичәне Аллаһ Тәгалә 1000 айдан да хәерлерәк диде. Аның өченче иң-иң төп сәбәбе, Аллаһы Тәгалә үзенең мәрхәмәте белән елның һәр аен ахирәттә мәңгелек бәхеттә ирешүен ирешү өчен билгеләде. Менә үзләренә бирелгән мөмкинлекне дөрес итеп аңлаган мөселманнар Бу айда тормышларын Коръәнгә һәм сөннәткә генә таянып алып барырга тырышалар. Менә шушыларны аңлаган һәр кеше Рамазан аенда сәбәпсез бер генә көн дә уразасын калдырмас. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлам әйтте, Әбу Һүрәйрә радыяллаһу анһудан килә, Бер кеше сәбәпсез Рамазан аенда хәтта бер генә көнгә уразасын өзсә, яңадан гомере буе ураза тотса да, бу аны кайтара алмый, диде. Рамазан аенда кеше ашау-эчүдән, якынлык кылудан сакланып кына түгел, бәлки бөтен начар гамәлләреннән, начар гадәтләреннән тыелырга тиеш булып тора. Безнең тормышның мәгънәсенә килгәндә исә, ул инде фәкать тәкъвалык белән генә билгеләнә. Без инде Аллаһы Тәгаләгә тәкъвалык күрсәтергә тиеш. Тәкъва мөэминнәр генә дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булалар. Менә шушыны без онытмаска тиеш, тормышка ашырырга тиеш булып торабыз. Ураза кемнәргә тиеш һәм кемнәргә тиеш түгеллеген дә аңлатып китү кирәктер. Әйе, без һәммәбез дә ураза тотарга тиеш. Әмма дә ләкин тиеш түгел кешеләр дә бар. Болар инде авыру яки мосафирлар. 7 яшькә хәтле булган балалар, Инде хатын-кызларның инде үз көннәре бар. Менә шушы көннәрдә ураза тоту тыела. Инде шулай ук психик авырулар, бик карт кешеләр, йөкле яки бала имезүче хатын-кызлар, әгәр дә инде алар балалары өчен курыксалар, зарар килүдән курыксалар. Менә шушы гамәлләр сәбәпле калган ураза, ураза ае беткәннән соң каза кылына. Инде Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыелганнарыннан тыелып яшәргә насыйп әйләсен. Тәннәребезгә сәламәтлек, җаннарыбызга тынычлык, гаиләләребезгә бәхет-сәгадәтләр насыйп әйләсә иде. Әлхәмдүлилләһ дигән сүзләребез хөрмәтенә шифасы булмаган авырулар бирмә. Ачлык хәсрәтләрен татма, сугыш афәтләрен күрсәтмә. Безләрне, балаларыбызны, гаиләләребезне, йортларыбызны, авылларыбызны, шәһәрләребезне, дәүләтебезне, милләтебезне төрле бәла-казалардан, хәвеф-хәтәрләрдән үзең сакласаң иде. Раббана атина фид дунья хәсәнәтән ва фил ахирәти хәсәнәтән ва кыйна газабаннар. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи бәрәкәтүһ. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу